Хәерле сәгатьтә хөрмәтле телевизор караучы дусларыбыз. Эфирда чын күңелдән музыкаль котлаулар тапшыруы. Туган көннәр елда кабатлана, юбилейлар саны ничәдер, тормыш дарья, шул дарьяны иңне иңгә куеп яшәгәннәр генә кичәдер. Шушы көннәрдә үзләренең гомер бәйрәмнәрен билгеләүчеләрне тапшыруыбыз кысаларында тәбрикләп, ихлас теләкләребезне юллап калабыз. Бүгенге тапшыруның беренче котлау хаты 65 яшьлек юбилей табынына юл ала. Ырсай авылында игелекле гомер кичерүче, сөекле гомер юлдашым, газиз әтиебез, карт әтиебез, кадерле изге туганыбыз, абыебыз Рәшит Рәиф улы Шакировны 65 яшьлек юбилее белән тәбрик итәбез. Кешеләрнең язмышлары төрле була. Һәрбер кешенең язмыш тарихы китап язарлык. Безнең кадерле кешебез дә котлаулы тормыш юлы узды. Язмышының искән кырыс җилләренә бирешми, савыр канатларын сындырмый матур итеп яши бирде. Газизләрдән газиз тормыш иптәшем Рәшитем. Ходай язган гомернең ямьле бер мизгеле 65 яшьлең тулы уңаеннан сине чын күңелдән тәбрик итәсем килә. Тормыш сукмагыннан бергә атлап, кулга-кул тотынышып, пар канатлы булып дөнья көтүебезгә дә 30 ел тулды. Синең сөю тулы, мәрхәмәтле йөрәгеңдә барыбызга да, миңа, 5 балаңа, 3 оныгыңа, 6 оныкашыңа, 3 кияүеңә дә урын бар. Синең ярдәмең, фәһемле һәм урынлы киңәшләрең безгә һәр вакыт яшәргә дәрт, көч бирә. Син безнең таянычыбыз, терәгебез булып торасың. Алдагы тормышыңда да Ходай безгә күркәм сабырлык, ныклы сәламәтлек, күңел тынычлыгы биреп, балалар игелегендә, оныклар куанычында бергә сөйлеп яшәргә язсын иде. 30 елдан артык гомер үткән, җитәкләшеп атлап киткәнгә, горурланып туя алмаслык бит, күзне салсак әгәр үткәнгә, Ходайдан сорыйм бары тигезлек, йөрәкләр тибеше бер булсын. Син минем сүрелмәс кояшым, син минем бәхетле тормышым. Кадерле зур хөрмәткә лаек әтиебез, карт әтиебез. Син безнең терәк таянычыбыз. Гомерең буе гаиләм, балалар дип җан атып яшәдең. Бөтен күңел җылыңны, матур тәрбияңне биреп, рәхим шәфкатьлелеккә өйрәтеп үстерүең өчен сиңа мең рәхмәт әти. Әниебез белән туган нигезебезнең күрке булып, озын-озак еллар иминлектә, тигезлектә, бәрәкәтле тормышларда, муллыкта, җан тынычлыгы белән бер-берегезнең җан җылысын тоеп, безгә үрнәк булып яшәүегезне телибез. Бүген синең юбилеең әти, 65-ң Ходай бүләге. Син нигезе шушы йортыбызның әни өчен тормыш терәге. Күз нурыңны бирдең безнең өчен, йөрәк җылың булды гел юлдаш. Шатлыгыбыз арта сиңа карап безнең өчен бәхет син булгач. Киләсе теләкләр Рәшит ага якын туганнарыгыздан яңгырый. Без гаиләдә 3 бала үстек. Әткәй иртә дөнья куйды. Тормышның бөтен авырлыгы әнкәй җилкәсендә торып калды. Ул безне җил яңгыр тидерми, тормышны яратырга, хезмәт сөяргә, кешеләрне хөрмәтләргә өйрәтеп тәрбияләп үстерде. Инде әнкәй бакыйлыкка күчкәнгә дә 2 дистә елдан артык вакыт узган. Ходай шуңадыр да әткәй әнкәйгә гаиләбезнең тоткасы булырдай абыебызны бүләк иткән. Әткәй вафат булгач, әнкәйнең уң кулы булып абый Рәшит булды. Авылда урта мәктәпне тәмамлау белән хуҗалыкта хезмәт юлы башлады ул. Армия сафларында егетлек бурычын үтәп кайткач, янә Уралда хезмәтен дәвам итте. Гомер буе роль артында шофер булды. Җиңгәчәбез Лилия апа белән 5 бала тәрбияләп үстерделәр. Туйлар ясап тормыш юлына чыгардылар. Бүген төп нигездә уллары Ришат белән бергә гомер кичерәләр. Аларга кайчак барып кермә, һәр вакыт якты йөз, сый тулы табын белән каршы алалар. Ул безгә әткәй, әнкәебез урынына калган кеше. Абыебызга җиңгәчәбез Лилия апа белән киләчәктә дә берсен-берсе күз карашыннан аңлашып, тик изгелектә, бәрәкәтлектә яшәүләрен теләп калабыз. Һәр чак шулай ачык, киң күңелле, ярдәмчел, кешелекле туган җанлы булып калабый. Туар көнең кебек ямьле булсын, яшәр елларыңның агышы, дәрт-дарманлы булсын хыялларың, яшәр өчен канат кагышы. Гомер юлларыңа ак кар сипсен, туар таңнарыңның балкышы, хисләр тулы күңел күлләреңнең яшә булып гүзәл акышы. Яшәлгәннән күбрәк яшә, гел шулай ысыкландырып, күңел яктылыгың белән дөньяны нурландырып. Иң изге теләкләр белән тормыш иптәшең Лилия, балаларың Алия, Фәрит, Гөлназ, Гөлгөнә, Рузил, Гөлшат, Нияз, Ришат, оныкларың Алина, Шамил, Данис, Алиса, Эльза, Диана, Эльдар, Наргиза, туганнарың Галия, Галинур, Роза, Рамил, кеше туганнарың Ойгел, Альберт, Риналь, Ландыш, Дмитрий, Милана, Зилара, Динар, Аслан, Лиана, Ирек, Раил. Хөрмәтле юбилярыбыз Рәшит Рәиф улы Шакиров.
яқты ал таңнар, көтелмәгән бәхет шатлыклар барыр юлыгызны бизәсен һәм якын кешеләрегезнең сезгә булган мәрхәмәте, мәхәббәте, изге саф хисләре, теләкләре гомер буена сезне озата килсен. Җир бүләгебез сезнең өчен яңгырый. Çaklarda günelenge şatılık dolsun bәхеттеріне yakınlardan çındıslarını terek olsun sima avır çaklarda Yaktı ayaz bulsun Yaşın orını sive diksina büge Sağışlarını unut Yılmayıp yaşa Yıldızlarda küpten Sina endeşe Güneline şatılık dolsun Bәхеттеріне yakınlardan Cendislarını terek olsun Sina avır çaklarda Güneline şatılık dolsun Bәхеттеріне yakınlardan Cendislarını terek olsun Sina avır çaklarda Durmuş yollarında bir güç girek Yürekteki cırlı cirge taratıp Cırlıyım senin için seni yaratıp Güneline şatılık dolsun Bәхеттеріне yakınlardan Cendislarını terek olsun Sina avır çaklarda Güneline şatılık dolsun Bәхеттеріне yakınlardan Cendislarını terek olsun Sina avır çaklarda Köngelinden çıkma matur dilekler Şartlıkta takaydı da bu ikimiz birge Ayırmasın yazmış bizine gömerge Köngeline şartlık dolsun Bәхеттеріне yakınlardan Cendislarını terek olsun Sina avır çaklarda Güneline şatılık dolsun Bәхеттеріне yakınlardan Cendislarını terek olsun Sina avır çaklarda Güneline şatılık dolsun Bәхеттеріне yakınlardan Cendislarını terek olsun Sina avır çaklarda Güneline şatılık dolsun Bәхеттеріне yakınlardan Cendislarını terek olsun Sina avır çaklarda